Узган елда Татар Казысы авылы хуҗалыгында без сыерлар өчен төзелгән яңа абзар турында сюжет ясаган идек. Шул ук вакытта 2 ашлык саклар өчен бинада төзекләндерелгән иде. Территориядә быел да эшләр кайный. 150 баш бозауга исәпләнгән яңа бина сафка бастырыла. Моның өчен иске абзарның конструктив өлешен генә калдырганнар. Сегодняшний день готовим фундаменты, уже как бы готовы на 80%. Оформляем вот основание пола и делаем крышу. Мы намерены где-то в сентябре его закончить. Территорияны төзекләндерү буенча да зур күләмле эш көтелә. Шуңа күрә монда 7 берәмлек төзелеш техникасы кайткан. Хотим серьезно вложиться в благоустройство, на дренажную систему, отвода воды, в общем, вертикальную планировку вот скоро собираемся сделать и хорошим покрытием оформить всю территорию. Хуҗалыкта абзарларны яңартуга зур игътибар бирәләр. Ел саен 15 миллион сумга якын шәхси средствалар шул максатка гына тотыла. Җитәкчелекнең планында яңа зур 800 башка исәпләнгән комплексның төзелеше. Бүген бу бина өчен урын сайлыйлар һәм проект өстендә эш алып барыла. Хуҗалык динамик рәвештә үсеш ала. Быел эшкәртелә торган кырлары да 4,5 гектарга кадәр арткан. Фермада 500 башка якын эре мөгезле терлек асрыйлар.